Тиз бол. Атайым хине таптыра. Ул кызга яман булыр. Ехет кенә кой. Ху-хулу. Әхим уға, ху-хулу Яркөлдің иң алыс түбінде алтын кобырсақтар ғанап йөрөй чепей. Атайым тынысланыр. Ышанды ди, көтүп тур. Ху бикәм, әйт әле, һин касандан башлап минең артан шымсыға әйләндең? Син улай тиме? Мин үдемден хужама. Асылы күл, батшаһы күл заманга тоғрымын. Һин? Мин ирекле ху кызы. Ирекле күлдің ирекле балаһы. Нурдан гына яралган иркә кызы. Шулай булгас, yer өстендә һиңә ни калган? Миңа бында охшай. Назлы гөлдәр, ай нурдары, якты кояш. Юки йөрәм. Хау иле, минем күлем мең тапкыр гүзәлрәк. Сурытма, беләм инде. Тегене көтәһең. Ул килмәй дә килми. Мәңге киләсәк түгел. Мәңге көтөрһеңме? Көтөрмен, тик ул килһен генә. Көпә-көндез хатаһып йөрә иде. Ах, ушу телеңде тагы көләһең, мускуллайһың. Тугынаһың. Мин хаклы. Көтүк булып үткәнһең. Көтүк. Ах, югал күз алдымдан ху бабагы. Хәер, гафу ит мине, ху бикәм. Бәлки мин ысынлап та көтүктер. Бәлки уны ла бүтән күрә алмам. Кайда булды? Нишләтергә бу кызы? Атасам ағары мен бұл күлменен. Әлі күзіме генә күрендеме? Юк, аяқтарында хул коенганын күрдем. Бұл ташта сәс тарап ултырганын күрдем. Балкан тауым! Син шахид, күрдем бит мен уна, күрдем! Миңа туктап калды. Йоклап киткән. Егет түгел, йокы мискәһе. Хау-хау. Кара инде. Карарлык нәмәһен тапһаң. Эҙән балаһы. Безнең бакылар да унан матурырак. Хырылдап та ебер. Хау-хау, һин кайда исмаһам? Мин бында. Бана минең хау-хауым. Ебәр мине, Ебәрмәйем хау-кызы. Хуза үскән халаумын, ярылына тиң түгел. Күрдем, оныта алмадым. Туттум, ебәрә алмадым. Ике бергә булай, бергә тормыш курайы. Юк, егет, кыптама. Күлдән башка тора алмам. Юк, холмаскынма, һин башка тора алмам. Яра, егет, үтенмә, китек атам каршына. Бәлә ала башына, барха батша каршына. Ой, ни булыр? Күн урынына төн булыр, аш урынына таш булыр, харап булган баш булыр. Язәтеләр, аз күденде. Нисек окшаймы? Хоху, һинең менән булырыз нужмактан да касып килерин. Хәзер атайым каршыгына барабыз. Башымды иеп торырһың. Кулын хузһа, кулын үберһең. Уны бергә мин бит хан улы. Аягын хузһа, аягын үберһең. Юк, андый гадәт алып үтмәнем. Күзләренә тура карама. Күз яшерү кургактар кылыгы. Ху бикә, зәтлек ту атайма күрһәтмәй торайык. Мин бөтенләй күрһәтмәс инем. Сабыр итәйек, сакына һуңрак, яшерәйек. Кемде? Мине түгел инде. Кызды яшерәләр, бездә егетте түгел. Ой, ул бит һездә, кара ердә тик тор. Акрылмаган кунак кайда тим? Кунак түгел. Кәйефегез нисек, атай?
Keyfim şәп, kızım табылды. Атай, мен сені бик күттім. Үйінісің бар ма әлі? Бар, атай, бұл егет менің қонағым. Нинди ер құрты бұл? Ул ер құрты түгел, ер улы. Ер улы, тау улы, хан улы. Үйігіз күслі үйміз. Хоу иленің юк түрі. Бірігіз кияу, бірігіз кәләш. Хуш, қалғанын көз көрер. Көз көрер, мәхәбәтле булығыз, шау бәхеттә торығыз.